Xayrli kиш, hürmetli dostlar. Татар моңа, каян башлана ул моң? Кемнәр аны башлаган, кемнәр аңа юл салган? Мөгаен Кылгалиләрдән Мөхәммәд ярлар башлаган булар. Бәлки, алардан да элегрәк. Тукай, Сәйдәш, Исәнбәтләр, Җәлилләр, Туфаннар, Сибгат хакимнәр, Габәшиләр бу моң дәрьясына үзләренең акылын, зиһенен, йөрәк җылысын салган булсалар кирәк. Югыйсә, бу дәрья шулай тирән булмас иде. Бәлки, бу моң дәрьясына үзләренең йөрәк җылылары белән бергә ялкын, яшәү ялкынын, акыл зиһеннәрен өстәгәннәр булыр безнең күренекле җырчыларыбыз, дахи җырчыларыбыз, без белгән җырчылар һәм шулай ук без инде хәзерге заман яшьләре оныта барган җырчылар. Әйдәгез, аларның исемнәрен атап китик әле. Камил Мытыгый, Галия Кайбицкая, Асия Измайлова, Ситтик Айдаров, Газиз Әлмөхәмметов һәм инде менә быел гына без матур итеп 90 яшь юбилейларын билгеләп үттек. Сара апа Садыкова һәм Гөлсем апа Сөләйманованың. Шулай ук башка бик күп моңлы җырчыларыбыз үзләренең җырларын, моңнарын салып калдырган булсалар кирәк бу моң дәрьясына. Yağalgandır belki